Чираттагы кытлау сәламебез Татарстан Республикасы Буа шәһәренә аша. Бүген 24 декабрь көнне үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Розина Рафик кызы Латыпова каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Батыршин Рамил Мясумулы, кызы Гөлнара, оныгы Сабина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук килендәше Әлфия, тормыш иптәше Мәксут балалары белән кушылалар. Иң кадерле, газиз, яраткан кешебез, сөекле әнием, дәү әнием һәм гүзәлләрдән дә иң гүзәле булган яраткан хатыным минем. Бүген барыбыз өчен дә нык көтеп алынган бәйрәм. Һәр ел сайын яңа елларны көтим дигәндә ул безнең гаиләгә килеп, сиңа тагын бер яшь исти. Әмма гомереңнең саннары үзгәреп торса да, син бер генә мизгелгә дә үзең олыгаймыйсың. Минем өчен син кавышкан көнендәгедәй матур, сөйкемле булып күренәсең. Тормыш ул гади әйбер түгел, билгеле. Безне синең белән язмышлар, сынаулар аркылы үтеп кенә кавыштырды. Ләкин шуңа карамастан мин синең белән бар гомеремне яшим сыман тоела. Син мине бер караштан аңлый алган, бар серләремне, зар моңнарымны тыңлап дөрес киңәш бирә алган иң якын кешемә әверелдең. Балаң өчен син кайгыртучан әни, оныгың өчен иң яраткан әбекәй дә әле. Көн сайын сиңа карап яңадан гашык булгандай сыкланып яшим. Күзләрем генә бер үк тимәсен. Киләчәктә дә шулай бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, бала-аныклар бәхетенә куанып яшәргә насыплар кылсын. Мин сине бик яратам, кадерлем. Иң олы теләгем ул сиңа нык исәнлек, бетмәс-төкәнмәс шатлык һәм тау кадәр уңышлар. Син бәхетле булып елмаеп торсаң, миңа шул җиткән акыллым. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгендә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Розина дигән исемеңне ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет шәшәгем, син иң матур гөлкәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Кадерле Розина Рафиковна, туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Алдагы җыр яраткан тормыш иптәшегез сайлаган махсус музыкаль бүләк булып яңгырасын. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Uzun durmalı yıllarda zor tayanış paratlar. Aşıklarga bәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Aşıklarga бәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Yazmış yerdə kişini yıraq-yıraq yaqlarga,
Dünyalarning yemi orta par qanatlı şaklarda. Dünyalarning yemi orta par qanatlı şaklarda. Tağ mingende nıqlı kerak bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün kerak her kimge par qanatlar. Tağ mingende nıqlı kerak bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün kerak her kimge par qanatlar. Balkın yaşar üçün kerak her kimge par qanatlar. Tağ mingende nıqlı kerak bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün kerak her kimge par qanatlar.